Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген яңа хәреф алабыз. Ул хәрефнең исеме гайн. Әгәр дә әлиф хәрефе юлның өске өлешендә языла торган булса, гайн хәрефе менә шулай языла һәм аның бер ноктасы була. Менә шулай да килә ул. Сүзнең урталарында менә шулай да килә ул. Менә шулай да килә. Һәм әгәр дә хәрефнең өстендә сызык килсә, без әйтик фәтха дип, ул га дип укыла. Га, әзрәк тамакны кырыбрак. Га, гый, гу. Һәм китапны ачабыз. Яңа хәреф безнең 13-нче битләрдә булырга тиеш. Гайн хәрефе ул каты укылачак. Шуны дәфтәргә язып куйык. Һәм укып карыйбыз. Га, гый, гу. Гам, габ. Ба хәрефе безнең калкалә. Шуңа ул хәрефне тибрәндерәбез. Габ, гыйль, гайру, бәғлю, фәргу, габ, габ. Ба хәрефләре калкалә, шуңа әзрәк тибрәндерәбез. Габ, габ. Мәб, ба хәрефе калкалә. Мәбләғ, мәғриб, иғлиб, иғфир, иштә, иштәға, иштәғәлә. Я, яштәғилу, яштәғилу. И, ис, син хәрефе йомшак, шуңа бу хәрефне йомшак укыйбыз. Истәғ, гайн хәрефе каты. Истәғфәра, истәғфәра. Я, яс, син хәрефе йомшак. Ястәғ, тә йомшак, гайн каты. Ястәғфиру, ястәғфиру. Бу сүзләрне, һәрбер сүзне кимендә 2-3 мәртәбә күчереп язырга кирәк була дәфтәргә. Шуның белән дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.